Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, сәлам сезгә Кырымнан, төгәлрәк әйтсәк, Ливадия сараеннан. Әлеге тарихи корылма Россия һәм ил күләмендә бик зур роль уйнаган. Беренчедән, бу патша Россиясында Романовлар династиясының җәйге резиденциясе булган һәм бу Николай II һәм аның гаиләсенең иң яраткан урыннарының берсе булган. Һәм шулай ук 1945 елда монда Ялта конференциясе үткән һәм монда 3 ил башы җыелып бик мөһим чаралар турында сөйләшкән булганнар. Беренчедән кемнәр монда булган? Советлар Союзыннан Иосиф Сталин, Америка президенты Франклин Рузвельт һәм Бөекбритания премьер-министры Уинстон Черчилль. 15 августта Россия президенты Владимир Путин белән Америка Кушма Штатлары президенты Трамп арасында очрашу үтәчәк. Аляскада һәм күпчелек кешеләр әйтәләр, Аляскада булачак очрашу Ялта конференциясының кабатлануы булырга мөмкин. Анда нәрсә турында сөйләшкәннәр һәм ни өчен Аляскада 15 августта узачак очрашуны чагыштыралар. Шушында 45 елда үткән бик мөһим сәяси дөнья күләм чара белән шушы репортажда без сезнең белән беләчәкбез. Ливадия сарае төзелгән 1911 елда. Аны бик тиз төзеп бетергәннәр. Әлеге бина үзегез күреп торасыз, ак төстә. Ул салынган булган махсус Инкерман. Инкерман ул моннан 50 чакрым ераклыктагы шушындый бер җирлек. Әле Инкерман дигән сортлы шундый шәрәпләр дә ясыйлар. Нәкъ менә шул Инкерманнан алып кайтылган ташлардан алар ак төстә булган төзелгән шушы бина. Ләкин ул ташларның шундый бер үзенчәлеге бар. Күпмедер вакыттан соң аңа ул тутыклана. Менә бу ак таш тутыкланмасын өчен махсус раствор ягалар һәм шушы бинага тотылган бөтен акчаның 30% нәкъ менә шушы химик растворга киткәндә икән. Конференциядә катнашучы 3 ил башында 3 төрле сарайга урнаштыралар. Сарай дип инде без авыл кешесен сарай дип берәйберне мал-туар яши торган корылманы атыйбыз. Дворец сүзе татарча нәкъ менә сарай дип тәрҗемә ителә. 3 ил башы икәнемчә 3 төрле сарайда урнаштырыла. Монда Ливадия сараенда бөтен чаралар шушында үтә һәм шушында ук урнашкан була Америка делегациясе һәм аның җитәкчесе Америка президенты Франклин Рузвельт. Сталин Юсупов сараенда ул моннан ерак түгел. Ул менә шушы менә мин телгә аласы 3 сарайда бер тирәдәрәк урнашкан, әллә ерак түгел. Һәм 3нче делегация Бөекбританияныкы һәм аны җитәкли премьер-министр Уинстон Черчилль алар урнашкан була Воронцов сараенда. Хәзер сорау туарга мөмкин. Ни өчен бу Ливадия сараенда урнашкан булган нәкъ менә Америка делегациясе. Баксаң, инде монда килгәндә үк Америка президенты Франклин Рузвельт инвалид арбасында гына хәрәкәт итә торган була. Америка кешеләре моны белми торган була, чөнки матбугатка чыгасы фотоларда, видеоларда аны инвалид арбасында күрсәтмәгәннәр. Менә Ялта конференциясе вакытында файдаланылган 3 сарайның нәкъ менә Ливадияныкында хәзерге тел белән әйтсәк, доступная среда яхшырак булган, ягъни инвалид арбасында хәрәкәтләнергә җайлырак булган. Шуның аркасында да Франклин Рузвельтны монда урнаштырырга карар кылганнар. Мин Ливадия сарае территориясына чыктым. Бер җиренә чыктым. Икенче җиреннән керергә кирәк. Икенче җирендә аның бер кызык кына әйбер урнашкан. Аны күрмичә китәргә ярамый. Чөнки без бу әйбер турында, бу сурәтләнгән кешеләр турында күпме сөйләдем. Ләкин үзләрен барып күрмәсәк, бу бер генә дә дөрес булмас. Шуңа да хәзер бу территорияны әйләнеп узам. Ливадия сараенын карагыз. Тагын бер кирү җире. Менә шулай балалар бакчасындагы шикелле яшел төскә буялган. Тагын территориясендә нинди матур бизәкле йортлар бар. Ливадия сарае ул без булган ак төстәге корылма гына түгел. Аның тирәсендә хезмәтчеләр өчен бик күп корылмалар салынган. 2000дән артык кеше хезмәт куйган була. Ниһаят дуслар, күпме килдем, атлап бардым һәм килеп җиттем.
Әйдәгез таныш булабыз. Кемнән башлыйбыз? Беренчедән, бу һәйкәл, әлеге һәйкәл атала Большая Тройка дип, чөнки Ялта конференциясында нәкъ менә шушы 3 ил башлыгы катнашкан булган. Урнаштырылган 2015 елда Ялта конференциясының 70 еллыгы хөрмәтенә. Бу абзый Сталин. Әйдәгез мин камераны икенчеләйгә борыйм әле. Сталин. Мыеклары урынында, мундиры урынында, кулында трубкасы бар. Әнә ничек ялтырап тора, күрәсең, моны бик яхшы гына ышкыганнар. Бик гадәттә яраталар бит ышкырга һәйкәлләрне, уңыш китерә дип. Уртада сурәтләнгән Франклин Рузвельт. Хәтерлисез бит ул инвалид арбасында хәрәкәтләнә иде дип әйткән идем. Һәм аның янында Бөек Британия премьер-министры Уинстон Черчилль. Әйдәгез дуслар, аңлатып карарга тырышам Ялта конференциясының ни өчен оештырылганын. 45 елда, февраль айында җыелышканнар бит әлеге ил башлыклары. Ул вакытта икенче бөтен дөнья сугышы барган. Һәм шушы икенче бөтен дөнья сугышы кысаларында алып барылган бөек ватан сугышы, ягъни Россия каршы көрәшкән фашистик Германияга каршы антигитлеровская коалиция. Алар моңа чейин бер очрашкан булган, ләкин нәкъ менә 45 елда очрашкан вакытта Германиянең җиңеләчәге билгеле иде, ләкин кайчан гына датасы гына билгеле түгел иде, ләкин шушы 3 илнең җиңүче булачагы билгеле иде. Кирәк булган Ялтада җыелышып, русча иншли миропорядокны билгеләргә. Әйтәләр, Аляскада булачак очрашу Путин белән Трамп арасында, ягъни алар Европаны да чакырмыйча, Украинаны да чакырмыйча яңа дөнья тәртибен билгеләү турында сөйләшергә мөмкин дип әйтәләр. Ялтада 45 елда нәкъ менә шушы дөнья тәртибен билгеләгән шушы 3 ил җитәкчесе. Анда беренчедән Европаның территориялары буенча фикер алышканнар һәм шул исәптән Польшаның территориясе ничек булачагы һәм алар нацизмны, фашизмны юк итү турында сөйләшкәннәр. Ләкин ни кызганыч, дуслар, монда Ливадиядә килешкән күп кенә әйберләрдән дөнья лидерлары Америкада, Бөек Британияда ни кызганыч үтәми калганнар, ләкин СССР әлбәттә үзенә йөкләнгән вазифаларны башкарып чыкты. Алар Япониягә каршы алып барылган сугышта үзләренең гаскәрләрен җибәргәннәр, Япония җиңелгән. Ләкин ни кызганыч әйтәм бит, менә Америка белән Бөек Британия үз сүзендә тормаганнар. Менә дуслар, 15 августта әгәр дә бар да әйбәт булса, безнең ил һәм Америка арасында сөйләшүләр яхшы гына үтсә, ниндидер килешүләр булса, менә шушы килешүләр 100% үтәлсен иде дигән теләктә каласы килеп, өметсез шайтан диләр бит, шуңа күрә яхшыга өмет итәргә кирәк. Якынлашабыз Ливадиягә, хәзер мин сезгә чиратны күрсәтәм. Әнә монда нинди чират. Эссе көннәрдә монда хәтта кабызып куялар, менә монда карагыз. Су сиптерә торган вентилятор. Монда чиратлар шактый зур, бигрәк тә туристик сезонда. Менә монда бер төрле кассага чират булса, әнә тегендә тагын бер чират. Керү бәясе 600 сум. Можно 16 здесь тоже нас? А? Еще несколько мест есть, говорю. Прекрасно. Освободилась, не приехали, Подожди, боже мой. Монда территорияда урнаштырылган шушынды вентиляторлар. Карагыз, үске якта нинди матур үсемлекләр, пальмалар, шушынды матур савытларда карагыз. Без хәзер Ливадия сарайының эчендә. Менә монда тора өстәл, нәкъ менә шушы өстәл артында утырган булган Сталин, Рузвельт һәм Черчилль. Өстәлнең бу башында утырган булган Сталин. Менә монда Сталин, өстәлнең теге башында утырган булган Черчилль. Өстәл үзе урнашкан булган төп чара
чынлыкта монда түгел, икенче залда. Хәзер без анда сезнең белән керәчәкбез. Өстәлне вакытлыча гына шушы бүлмәгә күчергәннәр, ләкин дөрестән дә шушы 3 ил җитәкчесе нәкъ менә бу өстәл артында җыелып утырган булган. Хәзер әйдәгез икенче бүлмәгә күчеп карыйк. Ялта конференциясының күпчелек чаралары үтә нәкъ менә шушы ак залда. Ул Ливадия сараеның иң зур бүлмәләренең берсе. Теге бүлмәдәге өстәлне күрсәтеп, мин сезгә ул чынлыкта урнашкан булган шушында әнә тегендәрәк камин янында. Менә минем каршымда Правда газетасының 12 февральдәге чыгарылышы. 12 февральдә конференция тәмамланган һәм шул көне чыккан менә бу фотография Черчилль, Сталин һәм Рузвельтның нинди чаралар турында сөйләшүе турында менә монда хәбәр ителгән. Тагын шундый кызыклы факт бар. Бу Ялта конференциясе узган чорда, ягъни ул 8 көн дәвамында барган, 4 февральдән 12 февральгә кадәр Мәскәү белән Кырым арасында почтаны һәм төрле хәбәрләрне ирештерү өчен билгеле бит инде анда интернет булмаган, шуңа күрә корреспонденцияны тегендә монда җибәрү өчен 10 самолет файдаланылган булган. Күз алдына китерәсезме? Бу Ливадия сараенда Америка делегациясе һәм бу бүлмә кулланылган Рузвельтның кабул итү бүлмәсе буларак һәм нәкъ менә шушында очрашу булган Рузвельт белән Сталин арасында һәм нәкъ менә шул вакытта Сталин ризалык биргән СССРның Япония сугышында катнашуына ризалык биргән, катнашабыз дигән шул чарадан әнә тегендә хәтта фотографиядә сакланып калган. Әйдәгез башка бүлмәгә күчәбез. Шушы бүлмә Ялта конференциясе вакытында кулланылган Рузвельтның йокы бүлмәсе буларак. Монда бөтен нәрсә Рузвельтның яраткан төсендә булган. Яраткан төсе аның үз күз төсендә булган зәңгәр су төстә. Хәтта әйтәләр, стеналар да, менә мондагы интерьерда, хәтта телефон аппаратлары да зәңгәр су төстә булган. Конференциядан соң Рузвельт хис кичерешләр белән уртаклашкан, аңа бөтен нәрсә ошаган дип әйткән һәм шәхси сөйләшү вакытында Сталинга әйткән булган икән Рузвельт: "Мин президент булудан туктагач, миңа сатыгыз әле бу Кырымдагы Ливадия сараен, мин монда килеп сәламәтлегемне ныгытам" дип сораган булган. Ләкин Сталинның сүзе нык булган, ул әйткән: "Бу халык байлыгы, халык байлыгы сатылмый." Ничегрәк сезгә Сталинның җавабы? Без хәзер Америка президенты Рузвельтның Ялта конференциясе вакытында аш бүлмәсе буларак кулланылган бүлмәдә һәм нәкъ менә бу бүлмәдә 11 февральдә 1945 елда әле алмаган булсагыз итоговый документлар шушы Ялта конференциясе нәтиҗәсендә документларга кул куела. Монда аларның кайбер нөсхәләре бар, монда мин сезгә күрсәтим әле. Ялта конференциясендә катнашучыларның үзенең хәтта костюмы булган икән. Фирменный костюмы. Монда ул тәкъдим ителгән, монда 3 лидерның фотографиясе һәм Рузвельтның аш бүлмәсендә төшереп алынган бер моменты. Хәзер менә бу фотога игътибар итегез әле. Менә бу фото төшерелгән каршы якта, итальянский дворикта. Хәзер мин сезгә чыгып ул дворикны да күрсәтермен. Рузвельтның аш бүлмәсендә күрсәтелгән Италия ишегалды шушы була. Бик матур, шулай бит. Уртада пальмалар, бөтен нәрсә аппак монда. Хәтта шушы аклыктан күзләр камаша. Ялта конференциясыннан соң әйләнеп кайтыйк әле яңадан патша Николай II-ның чорына һәм хәзер без аның эш кабинетында. Кайбер әйберләр монда шул чордан сакланган, кайберләре инде русча әйтмешли наводил. Менә минем артымда патша Николай II-ның реаль макеты. Ул әйдәгез менә бу бурып күрсәтәм. Менә якынрак килеп булмый, ләкин күрәсез микән камерадан, юк микән? Әллә ни эре гәүдәле дә озын да булмаган, аның буе булган 1,68 см. Аның әтисе Александр III ул баһадир булган, шундый таза бәдәнле. Николай II гәүдә төзелеше ягыннан күбрәк әнисенә тарткан булган. Ни өчен 3 ил җитәкчесе нәкъ менә Ялтада очраша? Башта билгеле Ялта каралмаган булган, төрле вариантлар булган, шулар исәбендә Шотландиядә булган, ләкин Сталин моңа ризалашмаган. Ул Ялтаны тәкъдим иткән булган, чөнки
Кырымда әле сугыш тәмамланган гына булган, күп нәрсә җимерек булган һәм Сталинның күрсәтәсе килгән дөнья лидерларына нинди зур афәт китергәнен бу сугышның Советлар иленә. Черчилль моңа каршы чыга. Әле җитмәсә, шушы ил җитәкчеләрен куркыткан булалар. Беренчедән, янәсе Кырымда юллар юк. Саки дигән шәһәрдә аэродром урнашкан була. Шунда төшеп утырырга тиеш була. Рузвельт та, Черчилль дә самолет белән, ләкин аларга әйткән булалар, янәсе юллар шул кадәр начар, сез хәтта Сакидан Ялтага кадәр барып җитә алмаячаксыз. Әле тагын шундыйрак бер факт белән башларын катыралар. Хәзерге тел белән әйтсәк, фейк ньюс. Ул вакытта бик каты янәсе тиф таралган була шушы җирдә һәм башка төрле авырулар. Икенче бөтендөнья сугышы вакытында аерым алганда безнең бит инде Бөек Ватан сугышы була. 44нче елның азагында фашист Германиясына алып барылган сугышта нәтиҗәләр яхшы була, позициялар да көчле була. Шуңа күрә Черчилль дә, Рузвельт та ризалашалар һәм ахыр чиктә Ялтада әйдәгез инде үткәрәбез диләр. Черчилльнең шундай әйткән сүзе бар. 10 ел буе кайда үткәрик микән дип баш атканда да, минем Ялтада үткәрергә башыма килмәс иде андый вариант дип әйткән була. Хәзерге чорда да шулай бит инде. Хәтта үзебезнең Россия кешеләре арасында да нәрсә Россиядә карарга була, нәрсә эшләргә була, ләкин үзегез күреп торасыз, мин сезгә Кырымның матур якларын күрсәтәм. Минем хәтта әнием дә әйтә, Дива тауына менгән видеоны күргәннән соң, бездә Төркиядән бердә ким булмаган матур урыннар бар. Әни, Төркия генә түгел, безнең гомумән күп кенә Европа илләреннән дә яхшырак, матурак һәм рәхәтрәк урыннар бар. Ливадия сараен үзеңдә төзеп калмыйлар. Аның тирәсендә дистәләгән, хәтта 100дән артык корылма да төзелә. Монда ат абзарлары да салына, монда пекарнялар, монда сарай техниканың соңгы бөтен яңалыклары, бөтен казанышлары нигезендә җиһазландырыла. Монда электр станциясе дә була, монда хәтта лифт та була шушы сарайда. Сарай үзе җылытыла ике рәвештә. Монда үзәкләштерелгән җылылык системасы булган, ягъни инде кайнар су белән җылытылган һәм икенчесе камин белән дә җылытылган. Менә хәзер без сезнең белән тагын бер бина тирәсендә. Карагызларым, бу да бу Ливадиядән бердәм ким түк матурлыгы буенча. Шулай ак төстәге корылма. Карагызлар сез, балконнары нинди матур. Ләкин каралмаган, кыршылган урыннары җитәрлек. Менә бу якта да бар. Менә монда да. Һәрбер матурлыкны, дуслар, карарга кирәк бит. Минем артымдагы балконга чыгасың, ачасың тәрәзәләрне. Каршыда беләсезме нәрсә килеп чыга. Шундый матурлык әллә каян күренеп тора. Диңгез, очсыз-кырыйсыз диңгез. Әле диңгезгә кадәр нинди матур, зур парк бар. Агачларда монда бик күп төрле үсемлекләр дә, ләкин ни кызганыч, шатаклыклар да бар минем карашка. Әйтик, карагыз, минем каршыда фонтан. Ләкин бу фонтанның бер тамчы суы да юк. Кая суы киткән? Уртасында шушындый шешкә. Нинди авырлыгы бар микән шушы фонтанның суын эшләтеп җибәрергә бик матур булыр иде бит инде. Гомумән Кырымда ташландыграк, каралмаган әйберләр шактый. Югыйсә, аларга табигать тарафыннан шундый байлык бирелгән. Диңгезе бар, яшеллеге бар. Тутта җәннәт булырга бөтен шартлар бар, ләкин ниндидер каралмаганлык. Минем хәтта аерым репортаж төшерәсем килде Кырымның шыксызлыгы турында. Чөнки чагыштырабыз икән, әгәр дә үзебезнең татар авыллары белән безнең татар авыллары кырт итеп тора, балкып тора, бу ялган, каралган. Ә монда шыксыз урыннар күп. Әйтәм, менә яңа гына карадык, хәтта Ливадия сараенда да менә шундыйрак шыксыз фонтаннар бар. Минемчә, бу бик яхшы нәрсә түгел. Ә сезнең карашыгыз ничегрәк? Языгыз, бәлки мин артык бәйләнәмдер. Бу бит дөнья күләм объект. Шуңа күрә таләпләр дә минемчә бик югары булырга тиеш. Чәчкәләр дә монда шактый, розалар,
Төрле төстәгесе бар. Әнә бар сары төстәгесе, ак төстәгеләре, ал төстәгеләре. Онсы да бар. Тагын бер фонтан янына барам. Ләкин ни өчендер тагын шушы фонтанда да су юк. Бәлки, белмим, менә сорарга кирәк кешедән, белгән кешеләрдән, ни өчен монда су юк микән? Дуслар, бәлки сезнең арада акыллы кешеләр бардыр, әйтегез әле. Ни өчен монда су юк бу фонтанның? Карагыз, монда Николай II урамы да бар. Мин хәзер Ливадия санаториясы тирәсендә. Монда шундый рәсемнәр бар, граффитилар. Менә бу Николай II үзе. Хәтта карагыз, бильярдный клуб та бар. Кем уйлаган бит, менә Ливадия сарай кебек. Шундый дөнья күләм тарихи урында. Русский бильярд та бар, вкусное пиво, приятные закуски, четкий кофе, мороженое, огонь. Ничек кирәк сезгә? Ливадия сарайында шундый бильярд клублары булуы. Күрәсең, акча эшлиләр инде, кем ничек булдыра, шулай акча эшли. Ләкин акча дип бит инде бөтен принципларга каршы барырга ярамый минемчә. Карагыз әле, Ливадия сарае янында нинди матур отель, кунакхана. Дуслар, атаклы Ливадия сарае буенча экскурсия тәмам. Фикерләрегезне языгыз, дуслар, игътибарсыз калдырмагыз, чөнки ничә көн буе информация укыдым, шул кадәр тырыштым. Эчендә дә төшердем, тышында да төшердем. Инде хәзер өмет итәсе генә кала 15 августта үтәчәк дөнья күләм очрашу файдага булыр, тынычлык килер. Иң мөһиме, дуслар, илебездә дә тынычлык булсын, күңелләребездә дә тынычлык булсын. Киләсе очрашуларга кадәр шушы репортажны төшергән Күскәйгә дә бик зур рәхмәт, чөнки бу аның икенче видеосы. Исәнлектә, саулыкта.